Соңгы елларда авылларда авыл көннәрен бәйрәм итү матур бер традицияга әверелде. Бәйрәмгә авыл халкы, читтә яшәүчеләр һәм тирә-як авыллардан кунаклар килеп, Сабан туен хәтерләтә. Нәкъ шундый бәйрәм күптән түгел Яшел-Үзән районының Зур Күлбаш авылында узды. Биредә авыл көне бәйрәме 3нче ел үткәрелә. Чараның иң матур, күңелле мизгелләрен Искәндәр Гымалдинов та күреп кайтты. Авыл көненең максаты кайчандыр авылдан чыгып киткән, хәзерге вакытта кайтыр нигезе, туганнары булмаган, сагынып гомер итүче авылдашларны, бергә уйнап үскән сабакташларны күрештерү, очраштыру. Авыл җирендә эш белән кайнаган кешенең дә бер-берсен күрергә, хәл белешергә вакыты калмый. Күңел ачу түгел, Сабан туйда, авыл көнедә бу авылларны саклап калу, милләтне саклап калу, гырыф-гадәтләрне саклап калу, бу яшәүнең дәвам итүе дигән сүз. Шуңа күрә авыл көннәрен үткәрергә кирәк. Сабан туйдан авыл көне нәрсәсе белән аерыла? Сабан туй ул безнең милли гырыф-гадәт йолаларны саклар өчен үткәрелә. Авыл көне ул авылны саклар өчен үткәрелә. Күрше авылларда уздырылган сабан туйларына да өлкән яшьтәге кешеләр бара алмый. Бу дөньяда мөмкинлек табып, очрашып, аралашып, дустату яшәргә тырышырга кирәк. Бүгенге көндә авылны саклап калуда өлеш керткән авылдашларны барлау, авылның тарихын оныттырмау, бүгенгесен кайгырту өчен дә кирәк бу очрашулар. Элеккегә караганда хәзер яшьләр күбрәк мәчеткә тарта башладылар. Гайра кылган кешеләр дә беренче 5 елда авылда үлүчеләрдән башка туучылар юк иде. Соңгы елларда, Аллага шөкер, 6 нәбиебез булды. Менә әле быел гына 2 булдылар, Алланың биргәненә шөкер. Шуштай итеп, балалар булганнан соң инде без нәрсә дип әйтәбез? Киләчәк булар, Алла бирсә, балалар шунда төпләнеп калырлар дип инде. Авыл көне бәйрәмендә уеннар да үзенчәлекле иде. Әйтик, хатын-кызларга 2шәр табак бирелә. Алар 2 аякка 2 табак киеп, мәйдан әйләнеп килергә тиешләр. Бу уенда җитезлек тә, тормыш тәҗрибәсе дә, булганлык та бәйләнде монда. Мин бала чагымнан шушы авылда, шушы урамда яшәдем. Монда бик күңелле уеннар оештыра идек без. Уйный идек. Хәзерге балалар андыйны белмиләр дә. Чабышлар уйныдырык, каса-каса уйныдырык, шундый уеннар уйныдырык. Анан соң инде зорайып, инде хоккейга чыктык инде. Монда авыл көннәре тотынды инде хәзер жыл сайын шушылай авыл көненә чеп, дусларны, туганнарны күрәбез. Бик күңелле була. Мондай бәйрәмнәр булганда авыл бер кайчанда үлми, кешеләр һәрвакыт үз тамырларына тартыла. Бу бәйрәмнәр бүтәлекне көчәйтә һәм авылларны яңадан җанландыра. Искәндәр Гымалдинов, Владимир Юрков, Татарстан яулыклары, Яшел-Үзән районы.